Дәрмен алып, bir ruhlanır için tuğan yağı kirek kişiге. Hasret, işler ingir. Ağır şıkta koytup sıyınırga, tuğan yağı kirek kişiге. Satış avılından tükken kişi, sağınmayşa ömür iterme. Dağlar kuyununda ızdırasın, sakla bizni aşı jillerde. Ağın satış günelimde sağış, sağınıp kaytam yırar jillerde. Ağın satış günelimde sağış, sağınıp kaytam yırar jillerde. Мында һәр көн белем ала, бик сәләтле балалар, алган белемнәре белән үрләп алга баралар. Сезне бер-берегезне очраштыру, күрештирү, шушы мәктәп елларын бер искә төшерү, хатирәләрне барлау, хәлләрегезне бер-берегезнең белешү иде. Сатыш мәктәбенең инде дөрестән дә тарихы бар. Ул үзенең башлап җибәрү әлеге мәктәпнең үзебезнең регионда танылган мәдрәсәдән башлап җибәрә. Икенчесе инде ул әлеге мәктәпнең абруе да бар, үзенең исеме дә бар. Әлеге мәктәпкә безнең үзебезнең райондашыбызның күренекле шәхеснең исеме бирелгән мәктәп. Мондый мәктәпләр республикада бик күп түгел, санарлык кына. Дәүләт программасы нигезендә 2014 елда инде ремонтлар кереп, мәктәбебез хәзер танырлык түгел. Үзебезнең инде район башлыгы Рәйсән Айшка рәхмәт әйтәбез килә. Колхоз эшләрендә дә иң алдынгылар рәтендә укытучылар коллективы була. Алдағы класска, 4-нче класска күчерергә тәкъдим итәм. Бакчамага үземе янда кибарислар хөрмәләр. Миңа танлар кибаристан матурырак күренәләр. Миңа танлар кибаристан матурырак күренәләр. Сөйләдисез. Нәрсә сөйләргә соң? Белә инде аны кешеләр. Ул чагында, сугыш заманында күпләр иде минем ишеләр. Газиз киткәч, бер ялгызым калдым. Тәрәз төбендә калды гармоны. Телләрендә калды бармак изе. Йөрәгемдә калды бар моңы. Туйда кигән ак күлмәге калды бер кабатта салып юмаган. Йөрәгемдә мәхәббәте калды һәм баласы калды тумаган. Пионерлар сафына кабул итүгә багышланган тантаналы линейканы ачык дип белдерәм.
Ауылдашлар, қадірлі достар, классташлар, шын мағынасында зор вақиға. Әдәби тіл біле айтсақ, 100 ел көріштірмеген достар білән, ауылдашлар біле шыраштырдылар, ұйыштырушыларға бик зор рахмет. Тарихқа кіріп кетсең, оның іші бик тирән, 100 ел бәлки кіші үшін ол зор ғұмыр түгілдір, тарих үшін, кіші үшін шақты зор ғұмыр. Әркім мұнда отырған бүгін залда ергенде, мектеп бинасында ергенде өзінің өткен тұрмышын көз алдында кетірді. Шуның ішінден мен де шулай бірінші оқытушысын барлады. Мен мұнда бар мекен деп, мұнда альбомлар бар еді, фотолар бар еді, шулай дәфтерлер бар анда, күнделіктер бар еді анда, приказлар бар еді анда, шулай бет. Мен де Ғали апаны көз алдына кетірді. Ғали апа бізді оқытты. Бірінші 4-ші класс біле, оның 3 класын шушы таш бүгінгі күнде сақланған мәдресе бинасында оқыдық. Мұна сөйләшіп бергенде әркім көз алдына кетіру өзен. Аннан соң енді яңадан бір этажды ағасы зданиялар бар еді. Һәм енді мұнда отырған үлкен буын кішілеріне яқын болған 2 этажды бинаны сағынып қарап, ойланып фикірләшіп берді. Біз мұнсында едік, бір этажда едік, біз мұна мұнсында едік деп. Күзік матур етіп үйіштірғандар шушы юбилей кешесін. Айтасы келе даже біз мұна нешіктір әйләніп қайттық. Балашаққа бүгін, яшілікке әйләніп қайттық. Бик матур үйіштірғандар. Мәктәп коллективына, ауыл советына, районнан ярдам еткендердір. Рахмәтлі біз, әрбір біз енді шыннан да еске түсіріп отырабыз оқыған уақытларына. Біз шошында өскен, шошында туған, бізге шошында білім бергенler, шошы білімлеріне kullanıp biz neydidir orunlarda işlegen kişiler şoşı köpmüdür kullanıda derecege erişken kişiler varsa da az ol erişilgen kişiler şoşı satış mektebinde okutkan okutuşlarının hizmeti aytası kile mine minde 3 metrika kitabı saklana bugünkü günde ol metrika kitapların endi bizning мәчетләрдә язганнар. Узак ул миндә сакланды. Шушында кайтыр алдыннан менә мин булдым Мәрҗани институтында. Анда әйттеләр, значит, курыкмыйча тапшыр музейга иң яңа китапларны менә миңа тутырып бирделәр. Безнең балаларга укырга дип, аны Фәрхәт сезгә тапшырам. Бәйрәм белән. Bizning qizlar nurli yuzlar, aytirsinlar yulduzlar. Bizning qizlar nurli yuzlar, aytirsinlar yulduzlar. Shuma basamiz, biyib kurashamiz. Shuma basamiz, biyib kurashamiz. Shuma basamiz, biyib kurashamiz. Shuma basamiz, biyib kurashamiz. Men turmushimda bik rahmatliman. Birinchidan atiyaniyman. Шушы яқта дөньяга китергәннәре өчен. Икенчедән рәхмәтлемен беренче укытучыма Ғали апага. Мәрхүм әйткәнебезчә, инде кемнәр мәрхүм, аларга дуа булып йөрсен иде. Бүген без аларны телгә алып китсәк, искә алып китсәк. Шулай ук рәхмәтлемен бүгенге көндә менә залда утыра торган, әле миннән алда гына чыгыш ясаган класс җитәкчем Ғали апага, Ғали Алимуллага. Әрсіз мұнда инде барысы да хатирәләрен барлап шықты бит, бүлештеләр. Сіз әйтерсез Зөлфәтнең сатышы белән нинди хатирәләре булырга мөмкин икән инде дип. Уйлап утырдым да, бар икән алар. Яшь вакытта без Халис апа янына төшә торган идек клубка. Халис апа клубны ачадыр, ачкычын ышандырып, без аның алып кала торган идек. Без инде төнге 12дә ябарга тиеш бит. Лилия кызы белән
түнгі сағат 1-лерде ябып, анан соң кире сабаға менеп кайтып кете торган идек. Менә ул хатирәләр безнең яшьлек инде. Матайлар белән төшеп Сатыш авылына. Раиф абый монда утыра. Беренче тапкыр һавага күтәргән кеше Раиф абый. Ул вакытта кукурузниклар белән ашлама сибу бар иде Сатыш авылында. Әти белән төшеп, шунда Раиф абый утыртып, шул бер кукурузникта әйләнеп төшкән идек. Менә шул бала вакытлар. Әле Бигәнәй белән Сатыш арасындагы посадкада әти белән Нәҗип Нәкыйпов, анда тагын кемнәрдер бар инде, күрештеләр дә, сөйләшәләр булар үзара. Менә ди, мин дә шунда ничектер йөргән идем, мин мәктәптә укыйм вакытта. Менә минем малай, Нәҗип Нәкыйпов әйтә, минем кыз бар ди. Хәзер булар үзара сөйләшәләр бит, слушай, таныштырырга кирәк дип. Бәлки әле кодаларда булырбыз дип, шулай дип сөйләштеләр булар. Мин әле хайран гына вакыт шүрләп йөргәнем, өйләндерергә җыйналар агырсы дип. Ул вакытта бит инде менә шундый хатирәләр искә төште. Бәйрәм белән барыгызда, бу инде чыннан да зур бәйрәм. Мәктәпнең 100 еллык тарихы булу, ул инде чыннан да зур дәрәҗә һәм безнең өчен зур дәрәҗә әтинең исемен йөртүе әлеге мәктәпнең. Чыннан да мәктәпне инде барыбыз да күрдек, әйбәт, нинди затлы, нинди заманча җиһазландырылган. Тагы бер кат зур рәхмәт оештыручыларга. Татар халкында инде әйтәләр, шундый бик матур әйтем бар, ашаган белми, тураган белә дип. Менә оештыру дәрәҗәсе чын мәгънәсендә югары дәрәҗәдә. Укытучыларга зур уңышлар, балаларга зур уңышлар. Ялгыз карчык капка төбендәге бүрәнәгә чыгып утырган. Аңа икән гомер дигәннәре, багышлары булмый туктатып. Узып барган өйнең түбәсенә алмагайлар тойлап тыңлатып. Bizne bik güçlü okutuşlar okuttu. O vaxtda Satish məktəbi okutuşları bik güçlü idi. Ana biologiyadan Səkinə apа okuttu bizne. Geografiyadan Fərida və tarixdən Rayla apа, rus tilindən Zəkiyə apа, Gülnur apа, tatar tilindən Bədiğəl apа, fizkulturdan Vaqif abi һәм başqalar mında bardır.
Hürmetli muhterem konaklar, çağırız, sınıf okuşları, özümüzün hizmetteşler, okutuşlar, mine vakit tabıp şuşu bayramga kelişler, öz için sizge en zor rahmetlerimni jitkirem.